Peygamber sallallahu bir hadisinde rivayet kılına, nerse dedi sahih hadislerde kile, kim dinler şu yaşlık şırındı, Allah için saklı ikendi, yani izgilikler kılıp, hayırlı ameller kılıp, namaz okup, Allah kuşkan urazaların tutup, halalini haramdan ayırıp, yaşlıgın şuşu Allah'a itaatke ütkəreykendi, qartlık gününde minanı saklarmındı. Eğer de siz ditileseniz de, şuşu hadiske negizlenip ettiler olar. Qartlık gününde de, bunlarınız şunda yazılgan, namazlarınızga, üz ayaklarınız bilen, üz kullarınız bilen, secdege kitip, rukuqa kitip, urunduksuz uqisınız kilsedi, nişlegizdi. Mına şuşu yeş vakittan birledi, üzegizne de Allah'a bağışlağızdı. Yani kişkineden namaz okup üssegizdi, qartlık gününde de, şuşu nişe yeşke jitmesen de Allah Teala saklayacak, şulaytıp basıp okuy alacaqsızdı. Hamile şuşu yeş vakitte ne için qadrin bilirge kerekti biz? Гадәттә şuşu enerjiya taşıp turганга күрә, тәҗрибә булмау сәбәпле, акыл булмау сәбәпле, кеше күп кенә гынахлар кылып куя. Һәм яшьлегендә кылган гынахлары картлыгында бик каты үкенечкә китерә. Кеше бит шулай гел уйлана, фикерли, анализ ясый тормышына. Һәм яшь вакытта кемнедер рәнҗеткән, кемгәдер суккан, кемнедер алдалаган, кайдадыр вообще криминал эшләгән һәм turmuş boyuna indi үкенеп яши, шушы кылган гынахларын өчен. Һәм шуңа да менә олы яшьтәге тәҗрибәле, гыйлемле кешеләр инде шушы яшьләребезгә, шушы яшьлекнең кадерен белсеннәр өчен һәр вакытта да аңлатып кына түгел, менә үз үрнәкләрендә күрсәтеп торырга тиешләр. Без инде ул менә балаларыбызга, күбегезнең инде оныкларга шушы biz баскан анда яки башкалар кылган тырмага шушы ялгыш гамәлләрне кылмасыннар өчен. Ягъни менә Аллаһ Тәгалә бирде шушы чорны, тырышып гыйлем ал. Аллаһ Тәгалә менә сиңа әлхәмдүлилләh ике аяк бирде, ике күз бирде, ике кул бирде, иштә торган колагың бар. Әлхәмдүлилләh, өстәлебездә ашарга ризыгыбыз бар, тора торган йортыбыз бар. Шуңа шөкер итеп, Аллаһ Тәгаләгә итагать ит. Менә шул була синең зур рәхмәтен Аллаһ Тәгаләгә карата дип, без аларны үгетләп, шушы яшьлек чорын инде дөрес кулланырга, юл күрсәтеп, аңлатып торырга бурычлы.